Hürmetli rayondaşlar, buna 2022 yıl yetirgeli hanaулы гына вакыттар калып бара. Biz onu balasaktan ук ниндейдер уй хыялдар менен яхшы кәйефтәр, мөгъҗизәләр көтеп каршы алырга күнеккәнбез. Бuna әле лә шундай кәйефтә уны каршы алырга йыенып йөрибез. Ошо 2022 ел Hizge bары тик уңыштар гына алып килһен. Гаилә именлеге, эшегездә уңыштар теләйем. Бергә булайык, бердән булайык. Яңа 2022 ел менән һезне